Сәлам, минем исемем Раил. 19 яшьтә коляскада калам һәм мин призер международных турниров. Э, травма алгач та инде беренче елларны барыбер аякка басасы килде бит инде. Реабилитацион центрларга йөрдек. Заниматься иттек бик каты итеп, аякка басырга тырышып, аякка басам дип. Аннан соң тормыш бара бит инде, һаман гел заниматься итеп, гел аякка басам дип. Ансы уже Юк, аякка басу первый планда, ансы гел аякка гел басасың килә. Ну, ансы булса була, булмаса болай да торып була икән. Мондый жизньдә бар икән. Болай да нәкъ шулай ук калган кеше шикелле, нәкъ шулай ук син дә торасың. Шул белән теннисына ничектер тренер табылды тагын. Шуннан китте, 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 китте инде. Ә син теннис белән кечкенәдән шөгыльләнәйме, әллә нәкъ менә шул 2012 елда гына э, теннис белән таныштыңмы беренче тапкыр? Мин кечкенәдән спортны ярата идем инде. Мәктәптә мин лыжник идем үзем. Лыжник, легкоатлет, лыжларда чабаек. Э, теннисны шул кич белән спортзалга барасың бит инде, качалкага, тренажеркага барасың, анда гел бер өстәл тора инде кырыйда гына. Шунда суккалый инде әкренләп, әкренләп кенә. Әйе. Болай гына вакыт кына үткәрергә генә инде ул. Ракетканы, тупны, өстәле нәрсә икәнен представлял, белә идем. Әйе. Шуннан, ә монда инде утыргач, ничектер санаторийда менә реабилитацион центрларда үткәндә, анда тоже спортзалда кырыйда гына өстәл тора иде. Шунда барып уйный башладык инде. Әти белән, малайлар белән. Шуннан китте инде. Әкренләп, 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 әкренләп. Менә хәзер шундый дәрәҗәгә үстек. Иң зур максат Паралимпиада эләгергә инде. Без бүген шуның белән әзерләнәбез. Шуның өчен дип тырышабыз инде. Шуның өчен тренировка итәбез көн саен. Көн саен тренировка йөрим. Мин үзем монда тормыйм, мин күрше авылда торам. 20 километр көн саен шушында киләм уйнарга, тренировка итәргә. Көненә ике мәртәбә дә була кайвакыт. Ә син ничек киләсең? Э, син Машинада үзем йөрим машина. Рульдә йөрисең? Үзең? Молодец. Рульдә, рульгә килгән, кулында йөртәсең. Аның бит педальләр урында. Әйе. Просто дополнительно оборудование куйган. Паралимпиадага эләгер өчен э, нәрсә кирәк менә бүгенге көндә нинди? Э, Олимпиадага эләгер өчен аның өчен международный турнирга катнашырга кирәк. Анда рейтинг җыярга кирәк. Рейтингта булырга тиешсең. Э, шул рейтингта отбор бар инде. Ә син нинди рейтинг буенча ничәнче урында дип дөрес Мин әле 40-нчы гына рейтингта. Мин 25 көчле дөньяда 25 көчле игроклар отбирать итә. Олимпиадага. Син дөньядагы иң көчле игроклар арасында 40-нчы урында торасың. 40-44 шул тирәдә. Ә менә шушы Олимпиадага әзерлекләр, теннистан тыш син тагын нәрсәләр беләндер кызыксынасыңмы, шөгыльләнәсеңме? Шөгыльләнәм, бассейнга йөрим, кыш көне лыжда йөрим. Үземнең лыжа бар, боб. Ну, специальный не инде. Монда на коляска утырып йөрим. А тегендә специальный сваренный конструкция бар. Шуңа лыжалар крепить итәсең и Анда тоже куллар тренироваться итәме? Бу кышкы тренировка кебек инде. Велосипед бар минем өйдә. Ә велосипедта ничек? Кул әйләндерәсең. Күчеп утырасың да. Әйе. Кул әйләндерәсең. Аяклардан кул әйләндерәсең. Ул ну, гади велосипедның бер төре кебек инде. Әйе, нәкъ велосипед шикелле. Просто кулны әйләндерәсең. Әйе. Шуннан йөрим. Балыкка йөрим мин, балыктарга яратам. Ә теннис белән шөгыльләнү синең төп эшеңме? Төп эш була инде, төп эш була. Мин бит чемпионат Россиядә катнашып, призер призерга керәсең икән, сиңа түләнелә стипендия ел буе, икенче чемпионат Россиягә хәтлек. Ага, ничә сум? Төрлечә була. Өченче урынга бер сумма, икенче урынга бер сумма, беренче урынга. Ничәнче урында? Менә мин теге елны алдым, икенче урын миңа түлиләр 15 мең. Бу ай саен. Бу ай саен. Бер ел буе. Икенче елга тагын подтверждать итәргә кирәк. Анда син беренче урын аласың икән, күбрәк түләячәкләр. Ага. Аннан башка Казанда ЦСПда ставкада торам. Ансы нәрсә? Центр спортивной подготовки. Ә аның өчен шулай ук түлиләр? Юк, анда икенче төрле, анда инде зарплата бар. То есть как работник. А. Шуңа бу минем эш инде, эш. Әйе. Иртә белән чыгып китәм, обедта кайтам. Әйе. Обедтан соң эш булмый икән, берәр важныйрак кирәк. Тагын чыгып китәм тренировкага. Ә менә ни буенча да сорыйм әле, менә мөмкинлекләре чикле кешеләргә хәрәкәт итер өчен шартларны ничек син бәялисең? Иң, иң катлаулысы нәрсә бүгенге көндә менә сиңа? Каядыр менү, менә барумы, керүме? Бу доступность. Андый проблема бар бит инде. Ул Бар инде, прям бар, бик, ул, аны ул бик зур проблема. бик Күпләр зур бит чыга проблема. алмыйча яталар Бик инде зур өйләреннән проблема дә ул. хәтта. Бездә Россиядә аның буенча бик зур проблема ул. Менә чит илләргә чыгам бит инде, анда ул яктан аларда җайланган ул әйбер. Анда син уйламыйсың, син уже чыгып чыгып киттең, урамга, урам буйлап барасың, син уйламыйсың, теге башта баскыч бугай, аннан ничек төшим икән мин дип. Анда син барасың, анда баскыч була, анда баскыч кырыенда була пандусы. Әйе. Аны ә бездә бит Россиядә барасың, барасың, оп, баскыч өстенә чыгып китә. Анда уже кырыйда бернинди спуск, бер нәрсә булмый инде ул, как обычно. Әйе. Ну, бар төрле ниләр. Менә Казанда барыбер доступность не ясыйлар инде. Анда метрога да чыгып була бугай даже анда. Мин төшкән идем үзем, майлар төшеп була дип әйтәләр инде. Ясыйлар инде әкренләп, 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 әкренләп барыбер. Яхшыра. Яхшыра, яхшыра. Менә безнең районда менә бу залны ясадылар бит, монда бөтен условия бар. Мин монда киләм, рәхәтләнеп туалетына, душына, залына бернинди миңа препятствие юк. Мин киләм, мине охранник каршы ала, колясканы алып бирә. Утырып кереп китәм, тренироваться итәм рәхәтләнеп. Әйе. Бар, өйдә яту түгел, килеп шөгыльләнү, үз-үзеңне формада тоту. Кайвакыт торасың да, әй, әллә бүген бармаскамы соң? Әйе. Арка да авыртып тора шунда, җилкә дә авыртып тора шунда дип уйлыйсың да, аннан соң, юк, давай, барырга кирәк. Барып шушында уйнап кайтасың, тирләп кайтасың, рәхәтләнеп уйнап. Икенче төрле состояние уже. Шушы, шушы менә кечкенә туп, теннисный туп, шушы бөтен мине Берләштерә. Берләштерә, әйе. Әйе. Генә вроде кечкенә генә туп инде, аннан шул менә. Ә кайсы илләрдә булган бар инде? Күп инде, ярты Европаны йөрдек инде точно ансы. Нинди киңәш бирер идең син гомумән яшүсмерләргә бүгенге һәм яшьләргә? Беренчедән, укырга кирәк инде, образование алырга кирәк, тырышырга кирәк, берәр нинди цель куеп, шул цельгә үрелергә кирәк. Аннан әни әтине тыңларга кирәк, аларны беркайчан обижать итәргә ярамый. Алар безнең главный гел аңлатып, дөрес юлга бастырып. Шул инде. Үзең дә тырыш булырга кирәк. Ансы да бик күп роль уйный. Үзең тырыш булсаң, бөтен әйберне җайлап була. Үзең тырышып, башы башым белән тырыш булсаң, менә без коляскада торабыз барыбер, теге аяк йөрми, ой, йөрми дип. Без инде шундый кеше барыбер. Башчылык бит. Әйе.